Әниләре пешереп алып килгән тәм-томнар, кыймак кыстыбыйлар, кабартмалар белән бергә ярминкә өстәлләрендә козмойыннан эшләнгән табигый сабыннар, шулпылар, төрле бизәнү әйберләре. Укучыларның үз куллары белән эшләп алып килгән беләзек, төрле кул эшләнмәләре, аш су бүлмәсе өчен такташ, катулкаларда кышкылыкка әзерләнгән кайнатмалар да бар иде. Бу ярминкәдән кергән акча безнең мәктәптә укучы 8 инвалид балага бүлеп биреләчәк, инде адресына ярдәм күрсәтеләчәк. Ярминкәдән җыелган средствалар мәктәптә белем алучы сәламәтлек мөмкинлекләре чикле 9 балага адреслы ярдәм буларак бүлеп бирелгән. Укучылар ярдәме белән 34 мең сумнан артык акча туплаганнар. Әлеге акциядә безнең укучыларыбыз ел сайын теләп катнашалар, һәм инде әти-әниләр дә хуплап алалар. Без бу акцияны көтеп алабыз, балалар бигрәк тә. Biz Тукай мәктәбе укучылары һәр ел сайын йөрәктән йөрәккә дигән акциядә теләп катнашабыз. Бу эшне әти-әниләребез дә хуплый. Үзебезнең ярминкәдә җыелган акчаны ярдәмгә мохтаҗларга, мөмкинлекләре чикләнгән балаларга бирергә уйлап торабыз. Мин бу ярминкәгә үземнең ясаган браслетларымны алып килдем. Әним биргән машалкаларны менә шул. Әйбәт килеп чыктыдыр дип уйлыйм. Классташларым да уже алырга дип торалар инде. Хәйрия ярминкәләре балаларда шәфкатьлелек, мәрхәмәтлек кебек сыйфатларны тәрбияли. Укучыларның бердәм булуы да сөендерә. Яңа ел алдыннан һәркем мөгъҗиза көтә бит. Хәйрия ярминкәләренең декабрь аенда оештырылуы да күңелдә өмет уята. Янәшә бездә булган мохтаҗларга кулыбыздан килгәнчә ярдәм итү ул күңел эше. Йөрәк җылыбызны мулдан өләшик. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.